Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Яңа көнне яңа статус белән Чаллыда беренче язгы чакырылыш узды. Тәрәзәләр куйдылар, подъездны җыештырдылар, 30да 17 йортында янгын нәтиҗәләрен бетерәләр. Бүген КамАЗ мәдәният йорты каршындагы мәйданда халык күп булды. Иртәнге сәгате 5-тә хәрби хезмәткә чакырылучылар, аларны озатырга килүчеләр, туганнары, якыннары, дуслары, сөйгән кызлары җыелды. Бу язгы чакырылышта егетләрне хәрби частька беренче озату. Шәһәрдән ир-егетләр нинди гаскәрләргә эләгәчәк? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Бу язгы чакырылышта беренче озату барлыгы 30га якын егет, яшьләрнең күбесе хезмәт итәргә теләп китә. У меня в семье все служили. И просто говорили, надо отслужить. Вот. Пока не отслужишь, не осознаешь. Поэтому решил пойти. Все должны, я считаю. Это обязанность каждого парня. Это более старшая школа. Наверное, надо пройти через это, понять. Отец тоже служил. И нужно по стопам отца. Үзе һәм автозавод районнарының хәрби комиссары сүзләренә караганда, команда тулы күләмдә формалаштырылган, юнәлешләр инде билгеләнгән. Вообще за призыв мы планируем отправить в районе 350 человек. Будем комплектовать все наши направления, 4 направления подшефных воинских частей. Севастополь, Йошкар-Ола, Москва. Сегодняшняя команда убывает во многие направления. Московский округ, Южный округ, в район Севастополя и основная масса уйдет в Центральный военный округ. Призыв планируем закончить до 15 июля. Хәрби хезмәткә чакырылучыларны озатырга һәм аларга җиңел хезмәт теләргә башкарма комитет җитәкчесе дә килгән иде. Фәрит Салахов сүзләренчә, мондый узату күркәм традициягә әверелде. Ул шулай ук армиядә хезмәт итүнең әһәмияте турында сөйләде. Армия делает из наших юношей защитников, которые будут защищать потом нашу страну, наших жителей, свои семьи, жен, детей. Ну и, конечно, это важно с точки зрения того, что они на свою жизнь впитают очень много полезных вещей. Это и умение быть стойким, смелым, умение находиться в коллективе, где большое количество людей. Автобуска утырганчы санаулы минутлар, туганнары, якыннары булачак хәрбиләрне кочаклыйлар, теләкләрен әйтәләр һәм әлбәттә көтәргә вәгъдә итәләр. Алда зур чакырымнар һәм телефон аша элемтә генә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тәрәзәләрне урнаштырдылар, подъездны тәртипкә китерә башладылар. Исегезгә төшерәбез, берничә көн элек 30да 17 йортында җитди янгын чыккан иде. 2 кеше зыян күрде. Алар 3нче кат тәрәзәсеннән сикерде, ут төртүдә шикләнелүчене СИЗОга озатканнар. Хәзер биредә нинди эшләр башкарыла? Тулырак Лилия Гатина материалында. Ватылган пыяллардан, стеналардагы кырымнан һәм көчле исләрдән хәзер бернинди издә калмаган. Бер атна элек 30да 17 йортының фатирларының берсендә янгын чыккан иде. Ә инде бүген вакыйга урынында эш кайный. На данный момент произведена расчистка потолка от копоти и стен. Будет произведена побелка потолка, шпатлевание стен, грунтовка, окраска стен в 2 слоя. Янгында зыян күргән тәрәзәләрне алыштырырга вәгъдә иткән Чаллы эшкуары да үз сүзендә торган. Бүген эшчеләр 2нче каттан 4нче катка кадәрге зал бүлмәләре өчен яңа тәрәзәләр куйдылар. Запах ушел, запаха уже нету. То, что все быстро делают, окна поставили, и противно, потом отмыли еще сам дом, то, что гарь была. Все это быстро, и уже как будто и не было никакого пожара, и это уже не нагнетающая обстановка. Это очень хорошо, нам нравится. Конечно, шум, но можно и потерпеть. Подъездда ремонт эшләрен 2 атна эчендә тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема үрчесә, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ватан ана мемориалын Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итүгә әзерлиләр. Хәзер биредә буяуны яңарталар, кайбер элементларны штукатурлыйлар, территорияны тәртипкә китерәләр. Барлык эшләрне кайчан тәмамларга планлаштыралар, бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез.
Мәдинә Хтямянова буяучы булып эшли һәм соңгы 20 ел дәвамында ел сайын Ватан ана мемориалы территориясын тәртипкә китерә. Башта парапетларны иске штукатуркадан чистарталар, аннары буйыбыз ди ул. Памятник тоже уж каждый год почти делаем. Родина мать уж мы красим постоянно, каждый год. Сначала делаем расчистку вот полностью, сколько там снимается, потом уж штукатурим, красим. Ну что, так до ума доводим. Ватан ана мемориалы территориясын яңарту эшләре парапеттан башланды. Аннары һәйкәлне буяуга күчәчәкләр. Чаллы халкы сүзләренчә, монументны яңарту кирәк иде. Часто гуляем с детьми, нравится. Тем более после обновления, думаю, еще лучше станет. И приятнее гулять и становиться. Ну, что обновляется, это очень хорошо. Душа радуется. Город у нас красивый. Ну, тем более вот этот памятник. Ватан ана мемориалында ремонт эшләрен 24 апрельдә тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Жеңіл оңайлы түрлі төсләрдә үкшәле һәм үкшәсез, иң мөһиме кулай бәяләрдән. Белорус аяк киеме янәдән ярчалыда. Табигый материаллардан һәм яхшы бәядән сыйфатлы аяк киемне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеш бар Белоруссиядә җитештерелгән аяк киеме. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә язгы һәм җәйге коллекция, туфлиләре һәм ботинкалары күп. Данные туфли очень комфортные, подходят на любую полноту ноги и на такие проблемы, как выпирающая косточка, деформации пальцев. Обувь имеет красивую перфорацию по всей поверхности, значит вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, подошва выполнена из качественного каучука, что дает амортизацию при ходьбе, снимая нагрузку на суставы. Түрк текстиле турында да онытырга ярамый урын җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлар. Хорошего качества, за практичность. Берем. Я никогда не была на белорусской ярмарке, но мне очень понравилось. Первая примерка мне шикарно. Белорус аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. В семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Цены от производителя с 14 по 20 апреля. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Только с 7 по 18 апреля. Выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспокама». Победа на миллион. До 16 апреля совершай покупки в магазинах «Победа» и становись участником розыгрыша 1 миллиона рублей.